Сау мин ханым һәм гүзәлем. Мин сине очратуым шат. Ничек тормышлар әйбәт, мотор барамы? Алхамдулилlah. Instagramda язган иң менә шундый әйбәт мулланы очраттым дип, менә аның белән Мин кайда барсам да һәрбер мәчеткә керергә тырышам. Диге мусафир буларак инде тәү туктыйсың. Хәзрәтләр белән аралашасың. Һәрбер хәзрәт инде, син авылда дисеңме, бер авылда дисеңме? Кайдыр бер Әлмәттәмесең син Instagramга язып куйган идең. Мен инде анда хәзрәтләр белән аралашырга тырышам. Һәм инде күбесен теге Instagramга куям. Һәм инде күбесен дә әйтәбез, аларны беләбез ди. Ну, без турында сөйләшеп була. Бөтен әйбер турында сөйләшеп була. Дин турында сөйләшәсең. Дин турында сөйләшәсең. Безгә инде хәзер инде күбесенчә шул дин турында аралашасы килә хәзрәтләр белән. Кара менә дин турында булгач тагын шуны сорау бирәм инде. Просто гына син икенче хатын алуына ничек карыйсың дин буенча? Әгәр икенче хатын алырга теләсә. Мин аның теге детальләрен тикәлеп белмим, үзем теге намазда булмагач, ничек ярый, ничек ярамый икән. Булай инде менә хәзерге булган хәлдә икенче хатынны алам дисә, естественно, мин против. Против буласың? Ул бит икенче хатын кайдан чыккан әйбер. Менә ул элекке вакытта әйтелде, сугышларга ниләргә киткәннәр бит инде әйбер. Күп хатыннар ирләрсез калган инде. Менә әйтик, анда теге әйтик туганыңның анда хатын үзенең балалары белән кала, аны аласың, аны теге ул теге хатынны алам дигән сүз ул теге шухры-мухры дигән сүз түгел бит ул. Шухры-мухры турында сүз бармы инде? Ул бит аны үз өстеңә аласың дигән сүз. Точно син аны ответственностьны аның балалары өчен. Анда ишракта мин соглашусь. Алам сакласын, әйбер. Но ул шуннан чыккан әйбер ул. Сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт. Пока-пока.